Көнбатыш илләренең кайбер санкцияләре республика икътисадына уңай йогынты ясый. Әйтик, робот симуляторларны медицина югары уку йортлары һәм компанияләре сатып ала. Продукция чит илләргә дә сатыла. Ә компонентларның 95% үзебезнең илнеке. Доктор, я плохо себя чувствую. Подобных фраз заложено достаточно много. Авызны команда буенча ача, турыдан-туры күзгә карый, буларның барысы белән бер төймәгә басып идарә итеп була. Бу симулятор йөрәк иянәгендә сурәтләргә сәләтле. Симулятор взрослого пациента. Биредә өлкәннәр симуляторы тәкъдим ителгән. Анда реанимацияны, анестезиологияны, төрле ситуацияләрне моделләштерергә мөмкин. Ауруларның тулы комплектациясе бар. Башта программаны язалар, электрон башлангычны җыялар һәм соңыннан гына форма бирәләр. Тирене силикон алыштыра. Робот-симуляторны медицина югары уку йортлары һәм компанияләре сатып ала. Продукция экспортка да бара. Мы подключаем для этого наш... Без Россиядә, бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләрендә комплектлау детальләрен табу өчен бөтен мөмкинлекләрне кулланырга тырышабыз. Кытай, Таиланд, Һиндстан белән хезмәттәшлек эшлибез. 10 ел эчендә 800 берәмлек продукция чыгарылган. Әмма санкциялар аркасында заказлар саны артырга мөмкин. Илдән киткән чит ил компанияләре бу бурычны бик җиңеләйтте. Ләлә Зайнуллина, Фирүзә Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.